Йорт кошлары. Әтәч. Әтәч. Әтәч бик ғырур йорткышы. Ул сарайда тәртип саклаучы. Әтәч үзенең матур кикриге һәм төрле төсле койрыгы белән аерылып тора. Тавык. Тавык. Тавык ярма чүпләргә ярата, үлән һәм төрле бөҗәкләр белән туклана. Тавык йомырка сала һәм чебеш чыгара. Чебеш. Чебеш. Чебешләр төрле төстә туалар. Ешрак, сары һәм кара төсле булалар. Алар нәни чакта әни тавык канаты астында йокларга ярата. Каз. Каз. Каз озын муенлы йорт кошы. Аның каурыеннан мендәр һәм юрган ясыйлар. Казның бәбие каз бәбкәсе. Ул җим ашап үсә. Үрдәк. Үрдәк. Үрдәк яхшы йөзә һәм судан коры булып чыга. Үрдәк бәбкәләре ком ашарга ярата. Кызыклы факт. Ата үрдәкләр бакылдамыйлар икән. Үрдәкләр гаиләсендә бары тик ана үрдәкләр генә тавыш чыгара ала. Йорт кошлары оча алмыйлар. Чөнки аларның гәүдәләре авыр, ә канатлары кечкенә.